Башкортстан нефткә, күмергә, алтын һәм башка күп төрле металлдарга бай. Был осракта нишләп без искиткес ярлы яшәйбез дигән һорау туа. Уның җавабы ябай гына. Безнең байлыктарны Рәсәй урлай. Әйе, урлай шул. Республикабызның сәнәгать өлкәһе тулыгы менән Рәсәй һәм уның олигархтары кулында. Һалымды ла улар Башкортстанга түгел, Рәсәй казнаһына түләй. Шуңа күрә лә безнең бюджетка Кремль өстәленнән һепереп төшерелгән валсы хәтлем генә тиндәргә йән асрарга кала. Бюджеттан ялбарып кредит алып, һуңыннан шуны хуҗаларның киң күңеллелеге менән һыдып ташлауларына өмет итәбез. Сеймал колонияларының язмышы шундай. Башкортстанды кыла. Киләсәктә хәлдәр тагы ла мөшкелләнәсәк. Чөнки Рәсәйнең Украинага каршы башлаган был һугышы икътисади сикләүләргә һәм санкцияларга килтерде. Был бездән тагы ла күбрәк аласактарын аңлата. Бында күз нефть яки алтын гына түгел, ә башкортларыбыз турасында. Бүген улар Рәсәй өчен шундай ук сеймал. Шуның өчен дә безгә буендырыксызлык кирәк. Ирекле Башкортстанга кушыл.